Ульян өлкәсе татарлар күпләп яши торган төбәкләрнең берсе. Милләттәшләребезнең үз тарихы, мәдәнияте, дине, теле өчен җан атып яшәүе аларның күркәм эшләрендә дә чагыла. Шушы көннәрдә Ульян өлкәсе делегациясе Казанда эшлекле һәм милли мәдәни сәфәрдә булып китте. Тулырак Мөршидә Җихан репортажында. Сәфәрегез ул истә калырлык булсын ни? Әле кайчан гына Бөтендөнья татар конгрессының Казан бүлекчәсе Ульяновскида кунакта булып кайткан иде. Ә хәзер әлеге төбәктә яшәүче милләттәшләребез Казанга үзләре килде. Халкыбыз искәрткәнчә кунак ашы кара каршы. Бүгенге программа әзрәк менә милләттәшләребезне, алар бит чыннан да безнең Казан башкаласы Татарстан Республикасын инде алар гомумән үзләренә кыйбла итеп күрә һәм инде безгә татар конгрессына мөрәҗәгать итәләр, бергә матур гына эшлибез. Һәм менә бүгенге чара ул инде аларны зирәк мәдәни як белән таныштыру, Казанның татар конгрессы, аларның кайберләре инде Ульян өлкәсендә актив катнашсалар да, барлык эшләрдә әле бездә беренче тапкыр килүләре. Төбәкләрдәге милли мәдәни вәзгыять җитәкчегә барып тоташа. Мөхтәрият рәисе Рафаил Хәзрәт Нәҗметдинов үзенең тырышлыгы, җирле хакимият һәм милләттәшләребез белән уртак тел таба белүе нәтиҗәсендә лаеклы ихтирамын яулаган шәхес. Без бүген килдек, бик зур рәхмәт безнең рәисебезгә. Миннехановка, ул безне поддерживает, без янда торсак та, без үзебезнең кеше икәнен, үзебезнең рәисебез икәнен танып торабыз. Түгәрәк өстәл форматында узган очрашуда катнашучылар үз төбәкләрендәге дини, әхлакый, милли мәдәни юнәлештәге тәҗрибә белән уртаклашты. Без һәр вакытта да мәркәзебез Казанга рухи язык, рухи ризык алырга киләбез һәм милли яктан да, дини яктан да үзебезнең байлыгыбызны, мирасыбызны арттырып китәбез. Бу юлы да безгә бик күп очрашулар да булырга насип итте. Очрашуда катнашучылар без бердәм татар җәмәгатьчелеге бер фикердә булып, милләтебез файдасына эшлибез дигән уртак фикергә килде. Ульян өлкәсе татарлары әлеге сәфәрне оештыручыларга рәхмәтләрен җиткерде. Мөршидә Җихан, Ринат Сахипгәрәев, Татарстан яңалыклары.